Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы. Бүген 5 сентябрь душанбе көн студиядә Илгиз Шәкуров эшли. Алдагы ярты сәгатьтә көн яңалыклары хакында. Мин яшимен сезнең арагызда, мин яшимен сезнең белән бергә. Барып була сезнең белән яуга, кирип була сезнең белән гүргә. Әлеге шигырь юлларын иҗат иткән шагыйребез Роберт Миңнуллин истәлегенә бүген Казанда мемориаль такта ачылды. Татарстанның халык шагыйре, дәүләт һәм җәмәгать эшлеклесе Габдулла Тукай премиясе лауреаты. Истәлек тактасы Толстой урамындагы ул яшәгән йорт диварында урын алды. Роберт Миңнуллин йөзләгән шигырь һәм 70-тән артык китап авторы. Халык шагыйренең исеме ничек мәңгеләштерелә? Рүзәл Шәрипов репортажы. Әдәпле, зур йөрәкле, тыйнак, тирән фикерле. Шундый шагыйрь Роберт безгә үрнәк түгелме? Минтимер Шаймиев тантананы үзе язган шигырь белән башлады. Ул аны 2020 елда Роберт Миңнуллин бакыйлыкка күчкәч тә иҗат иткән. Роберт Мугаллим улы Миңнуллинга багышланган хушлашу сүзе. Казанның Толстой урамындагы йорт янында иртәдән үк Роберт Миңнуллин иҗатын яратучылар җыелды. Алар истәлек тактасында шагыйрьнең үзенә бик охшаган булуын әйтә. Җитди карашлы уйларга талган Роберт Миңнуллин халык күңелендә ул нәкъ менә шундый булып истә калганда. Һәм скульптор Тимофей Тюрин аны шулай сурәтләгәндә. Бүгеннән әлеге истәлек тактасы ул 20 ел буе яшәгән йорт диварын бизәп тора. Минтимер Шаймиев татар дөньясында аны белмәгән кеше юк ди. Милли әдәбиятта аның үз урыны бар. Дөресен әйткәндә инде безнең андый шагыйрьләребез бар. Һәрберсенең халыкка барып җитәргә үз ысуллары бар. Роберт Миңнуллин аларның иң талантларының берсе дип әйтер идем. Бөтен премияда алган җегет ул. Менә Робертыбыз шушындай. Роберт Миңнуллинның иҗаты бик төрле иде. Ул балаларга да тел ачкычлар таба белде, олыларны елатырлык шигырьләр дә иҗат итте. Шагыйрьнең 70-тән артык китабы төрле телләргә тәрҗемә ителгән. Әсәрләрен Сара Садыйкова, Рөстәм Яхин, Резидә Архияровлар көйгә салган. Абага чәчәге, буран дулый каеннар арасында бәхетле булыгыз әнкәмнең дугалары әлеге популяр җырларны популяр артистлар башкара. Шул вакытта ул милләт өчен бүген мөһим булган һәм еллар узгачта һәмиятен югалтмаячак темаларга уйланды, иҗат итте. Сүзләре күңелгә килә. Аның менә шундый кызыккана сүзләре бар. Нигә татар булып тудың? Туган телдә сөйләшмәгәч, балаңны һәм оныгыңны үз телеңә өйрәтмәгәч, татар булып тумагансың, уйнаштан тугансың дип менә шундыйрак сүзләре чыннан да ул гомере буе шул милләтебез, телебез өчен язмышы өчен аның янып киеп яшәгән кеше һәм иҗаты шаны бөтен халкыбыз күңеленә ул изе калырлык итеп үтеп кера алган бөек шәхесебез. Роберт Миңнуллин иҗтимагый тормышта да актив катнаша. 1990 елдан 2014 елга кадәр ул Дәүләт Советы депутаты булып сайлана. Анда рәис урынбасар вазифасында да эшли, Милли мәгариф комитетын закон текстларының 2 дәүләт телендә тәңгәллеге буенча комиссияны җитәкли. Ул елларны кайнап, менә шулай итеп гөрләп тора торган республикада андый депутатлар үзенең өлешен тынычлыкка, халыкара аңлашуга күп кеттеләр. Шулар базасында менә шулай итеп бүгенге көндә дә яшибез. Алар күрсәткән юл белән республика бара. Роберт Миңнуллин, Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Абдулла Алиш исемендәге премияләр лауреаты. Дуслары фикеренчә, никадәр популяр булуына карамастан, ул һәрвакыт гади булып кала белде. Робертны якыннан белсәм дә, ул миңа һәрвакыт әле серле кеше булып, ачылып җитмәгән килеш калды. Һәм шулай булу әйбәттер дә ахырда. Ул бүтән мәсьәләләрдә теге минем шикелле кабынып китеп, нитеп роман итеп табигатьтә түли, бик төпле, акыллы, әйбәт, тыныч, уйлап эшли торган барсы да. Роберт Миңнуллин үз буыны татар язучылары арасында социаль челтәрләрне беренче булып үзләштерүче дә иде. Аның битенә дистәчә мең кеше язылды һәм шигырьләрен көндә укып барды. Энекәш кирәк миңа, юлак кына булса да, бакчага да илтер идем, хәтта ярак булса да дип, менә шулай энекәш кирәк миңа дия безнең балалар инде 4 энекәшле булдылар әйме.
ташлама, әнкәй ташлама, мине изге дылаңнан. Ташласаң изге дылаңнан, мин бәхетле була алмам. Менә бу юлларны белмәгән татар кешесе юктыр инде. Кие белән дә җыр буларак, шушы сүзләр алар бер иманның бер коды, иманга юл дип әйтер идем. Республика балалар китапханәсенә Роберт Миңнуллин исеме бирелде. Шагыйрьгә багышлап иҗади бәйге уздырыла. Мәскәүдә узган Татарстан мәдәнияте көнендә Роберт Миңнуллин истәлегенә аерым кичә багышладылар. Рүзәл Шарипов, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Біз дәвам итәбез. Бүгеннән Татарстанда Спутник V вакцинасын яңаша ясый башладылар. Аны бурын куышлыгына сиптерәләр. Моның өчен махсус җайланма атомайзерлар сатып алынган. Безнең республика прививканың яңа ысулын кулланучы илдәге 5 төбәкнең берсе вакцинаны салдырганнан соң нинди кагыйдәләрне үтәргә кирәк? Бу турыда Алия Хайретдинова. Здравствуйте, я пришла сделать назальную прививку. Валентина Брусова 69 яшь, коронавирусқа каршы прививканы ул беренче тапкыр ясата. Әлеге вирусны 2 тапкыр йоктырган, бу юлы алдан саклык чарасын күрергә булдым ди ул. Салкыннар башланганчы табибларга мөрәҗәгать иткән, вакцинаның борынга сиптерә торганын сайлый. Я считаю, что это необходимо. Прививканы ясатырга кирәк. Узган ел өлгермәдем, башта грипптан ясаткан идем, коронавирустан 1 айдан ясатырсыз дип кайтарып җибәрделәр. Ә мин авырып киттем. Бу юлы вакытында ясатырга булдым. А получилось так, что я заболела. Поэтому уж в этот раз решила окончательно сделать прививку. Казанның беренче сырхауханәсенә 56 000 кеше теркәлгән. Көн саен монда 350 кеше коронавируска каршы прививка кадата. Көндә бик күп арта. Ә минем внучкам универга китте укырга. Хәзер ул күп общение, күп транспортта йөри, өйгә алып кайтырга может. И мине заражаться итәргә может. Вакцина ясатмаучылар арасыннан ясатмаганнар авыр хәлдә булды, үлүчеләр дә булды. Беренче вакытта вакцина чыкканчы үлгән кешеләр дә булды безнең арада, туганнар арасында. Шуңа күрә вакцина ясатырга мөһим дип уйлыйм. Интерназаль вакцинаның сыйкчасы шул ук Спутник V, әмма аны укол итеп кадамыйлар, ә борынга сиптерәләр. Моның өчен махсус җайланма кулланалар, алар атомайзер дип атала. Иң мөһиме табиб биргән киңәшләрне төгәл үтәү. Вакцина ясаткач 2 сәгать тотарга ярамый, ашарга ярамый, су эчәргә ярамый һәм төшкерергә. Интерназаль вакцинаны сырхауханәләрдә һәм Казанның Южный сәүдә үзәгендә ясатып була. Көненә монда 20 кеше килә. Анатолий Хуриев коронавируска каршы прививканы 2нче тапкыр ясата. Бу юлы аны алуның яңа ысулын сайлаган. Если идет массовое заражение. Ауручылар саны арта, димәк прививка ясатырга вакыт җитте. Мин үзем мәгариф өлкәсендә эшлим, үземне дә, балаларны да сакларга кирәк. Препарат вводится в нос. Вакцина өчен шул ук шприц кулланыла, әмма энә урынына сиптергеч. Шул ук Спутник V элеккесеннән аерылмый, әмма безгә табибларга күпкә җайлырак, вакыт азрак китә, кешеләр дә уколдан курыкмый. Мы сокращаем время приема пациента, а также дискомфорт после инъекции. Татарстанда вакцинаны борынга да сиптереп ясый башлау турында август уртасында ук билгеле иде. Ул вакытта күмәк иммунитет нибары 4%ка калган була. Хәзер республикада коронавируска каршы вакцинаны кабат ясатучылар да активлашты. Мәсәлән, хезмәттәшебез Рамил Шайдуллин һәм Яңа Гасыр каналының башка хезмәткәрләре дә иммунитетларын ныгытты. Белгечләр көзге чорны таҗлы вирус һәм грипптан прививка кадату өчен иң кулай вакыт дип әйтә, чөнки һава алмаша, температура төшә һәм авыручылар саны да арта. Димәк, организмның инфекцияләргә каршы торучанлыгын алдан кайгырту зарур. Иң мөһиме СНИЛС, полис һәм паспортыгызны онытмагыз. Алия Хайретдинова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда соңгы тәүлектә тагын 514 кеше ковид йоктырган, 35-ен хастаханәгә салганнар. Ауручылар саны көннән-көн күбәйгәнгә, бүгеннән республиканың медицина оешмаларына кергәндә тән температурасын үлчи башладылар. Хезмәткәрләр битлек киергә тиеш. Илнең баш санитар табибы Анна Попова сүзләренә караганда, Россиядә ауручылар саны 6 атна дәвамында арткан, ә менә соңгы атнада коронавирус үсеше бераз әкренәйгән. Ул әлегә өстәмә чикләүләр кертергә кирәкми ди. Әмма битлек киергә һәм вакцина ясатырга киңәш итә. Авырмасы өчен җылы киенергә дә туры киләчәк. Республикада сизелерлек суытты. Атнаның беренче яртысы безне кояшы белән сөендермәячәк. Бүген синоптиклар кисәтү таратты. Төнлә кайбер районнарда кырау төшәргә, туфракта -1 градуска кадәр суытырга мөмкин. Иртәгә көндез һава температурасы 15 градустан югары күтәрелмәячәк. Җомга һәм шимбәдә яңгырлар көтелә. Һава температурасы нормадан 6-7 градуска түбәнрәк.
Яңа уку елында Казан мәктәпләрендәге укучылар саны рекордлы күрсәткечкә җиткән. 165 мең малай һәм кыз белем алырга бара. Кайбер уку йортларында 15 параллель сыйныф ачарга туры килгән. Аларда С классына кадәр бар. Бу уку елы яңалыклары турында бүген Казан мэриясендәге эшлекле дүшәмбе утырышында сөйләделәр. Аеруча зур игътибар мәктәп ашханәләрен төзекләндерүгә юнәлтелгән. Моның өчен республика һәм шәһәр бюджетыннан 400 миллион сумга якын акча бүленеп бирелә. Отдохнуть, новые диваны, новые столики. Ризыкны сайлап алу мөмкинлеге, сыйныфташларың белән чәй эчеп, ял итеп алу өчен айрым мәйданчыклар. Бу уку йорты ашханәсе ресторанны хәтерләтә. Казанның 75-нче гимназиясендәге туклану үзәге заманча яңартылган. 15 лет не было у нас ремонта в нашем пищеблоке. Ашханәбезгә 15 ел ремонт ясалмаган иде. Быел аны яңарттылар. Ашарга пешерү җиһазлары, савыт-сабы, өстәл урындыклар, барысы да мотор, яңа һәм чиста. Блок, новое оборудование. Яна столовыйда яхшы ашлар, кайнар, тәмләр, идәккә кебек. Ашханәдә ремонт ясадылар. Тәмле, яхшы, интерьер хәзер матур. Казанның 144 мәктәбендә хәзер шушындый рестораннар бар. 30 уку йортының ашханәсе тулысынча яңартылган. Әлеге эшләр өчен республика һәм шәһәр бюджетыннан 400 миллион сумга якын акча бүлеп бирелә. Яңа уку елында мәктәпләрдә ашаткан өчен бәяне күтәрмәячәкләр дип белдерделәр Казанның азык-төлек һәм социаль туклану департаментында. Башлангыч сыйныфларда элеккечә бушлай ашый, хәзер аларга иртәнге ашны сайлап алу мөмкинлеге бирелә. Беренче менюда ит, яшелчәләр тәкъдим ителсә, икенчесендә сөт ризыклары. Доброе утро. Коронавирустан саклану чаралары бу уку елында да үз көчендә кала. Иртән мәктәпләргә тән температурасын үлчәп кертәләр. Ә бөтен ил буенча уздырылган игелек дәресләре балаларны тәрбияләүдә мөһим роль уйный ди җитәкчеләр. Бу атнада безнең гадәттәгечә һәр елны уздырабыз без игелеклек атналары. Балалар бу атналарда инде бу атнада сыйныф җитәкчеләре белән төрле ярдәмгә мохтаҗ булган кешеләргә карата төрле темаларны өйрәнәчәкләр. Быел Казан мәктәпләре 165 мең укучы өчен үз ишекләрен ачты. Шуларның 20 меңе беренче сыйныфка керүчеләр. Узган еллар белән чагыштырганда укучылар саны күбәйгән. 185 һәм 188 лицейларда беренче сыйныфлар саны 15-кә җиткән. Мы строим 2 большие школы на Сибгата Хакима и на Руиса Гареева. Без хәзер Сибгат Хаким һәм Гареев урамнарында 2 зур мәктәп төзибез. Тик алар гына җитмәячәк. Мәктәпләр кытлыгы мәсьәләсен хәл итү өчен төрле министрлык, ведомстволар белән эш алып барабыз. Фаразларыбызны җиткерәбез. Безгә тагын 30 яңа мәктәп кирәк. Аларны төзү кыйммәтле эш. Бер уку йортын сафка бастыру миллиард ярым сумга төшә. Порядка 1,5 миллиардов рублей. Мәктәпләрдә балалар тиешеннән артык булганга күрә күп кенә укучыларны шәһәр яны мәктәпләренә күчерәләр. Аларны йөртү өчен 43 яңа маршрут булдырылган. 3 елдан исә Казанда укучылар саны 200 меңгә җитәр дип фаразлыйлар. Инзилә Хусаинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бу шимбәдән республикада көзге ярминкәләр эшли башлый. Алар 24 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Башкаланың 15 урынында сәүдәгәрләячәк. 22 район җитештерүчеләре үз продукциясын алып килә. Шулай ук Татарстанның кошчылык фабрикалары, Майский яшелчә комбинаты, Татпотребсоюз сату итәчәк. Яшелчә, ит, сөт ризыклары белән беррәттән салам, печән, утын, ашлык сатып алырга мөмкин булачак. Бәрәңгенең килограммын 18 сумнан сатарга киңәш ителә. 10 сентябрьдән традицион президент кушуы буенча ярминкәләр башлана. Казанның 15 точкасында, аннары бөтен зур шәһәрләр, районнар үзләрендә үткәрәләр. Безнең анда да бөтен бакчачылар да үзенең теләгән продукция сатарга бөтен шартлар безнең тудырылган. Россиядә бу якшәмбе бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда 11 сентябрьдә Дәүләт Советы һәм кайбер җирле үзидарә органнарына өстәмә сайлау үтәчәк. Бүген Идел пресс нәшриятендә әзер бюллетеннарны үзәк сайлау комиссиясенә тапшырдылар. Монда 123 700 бюллетен бастырылган. Дәүләт Советына өстәмә сайлау 2 округ, Ибраһимов һәм Пионер округы буенча узачак. Һәммәсендәге сайлаучылар исәбенчә бланклар әзерләнгән. Алар территория сайлау комиссияләренә җибәреләчәк. 9 сентябрьдән бюллетеннәрне участокларга тарата башлыйлар. Вы видите, бюллетени изготовлены 1 по 1
на 2 государственных языках. Бюллетеннар 2 дәүләт телендә. Кандидатлар алфавит тәртибе буенча урнаштырылды. Бюллетеннарга махсус билге, сыек яшел төстәге тангир төшерелгән, аларны алыштыра алмасыннар өчен. Өстәмә сайлауда 53 участок һәм 2 территориаль сайлау комиссиясе эшләячәк. Сайлаулар бюллетеннар быел зур күләмдә түгел, чөнки 2 генә округ буенча сайлаулар узачак. Аның гомуми күләме 123,700 экземпляр бюллетень. Бу безнең өчен зур эш түгел. Без моны бер машинада 2 сменада эшләп бетердек. Бу бюллетеннар өчен порядка 1 тонна кагаз китте, 50 килограмм. Краска 2 смена 8 сәгатьлек 2 смена вакыт. Бюллетеннар печатләнгәннән соң алар санап ябылалар. Һәрберсенең цехта бар ябылу складлар. Ашкышта бикләнә торган. Алар шунда ябылалар. Именно шуннан соң саналып, алар киләләр склад готовой продукции дибез упаковкага. Алар күргәнегезчә уже упакованы. Октануштагы Огидел ансамблендә истәлекле вакыйганы билгеләп үттеләр. Әлеге коллективка дәүләт статусы бирелгәнгә 10 ел булган. Огидел артистлары инде ярты гасырдан артык сәхнәдә даны чит илләргә таралган. Артистларны юбилей белән Татарстан премьер-министры орынбасары Васил Шайхразиев котлады. Ул үзенчәлекле бүләк тә ясый. Әлфия Авзалова репертуарындагы җырны башкара. Республикада дәүләт статусына ия булган 4 ансамбль бар. Огидел шуларның берсе. Бу иҗат коллективының даны Татарстан белән Россиядә генә түгел, чит илләрдә дә таралган. 56 еллык эшчәнлекләре барышында Мәскәү, Төмән, Тула, Самара, Екатеринбург, Сочи, Краснодар, Махачкала һәм башка шәһәрләрдә чыгыш ясаганнар. Төркия, Казахстан һәм Төркмәнстанда да булалар. Җырлары туган як табигатының матурлыгы, ватанны ярату һәм әлбәттә мәхәббәт турында. Шулпы шыңы татарларның шигүле күлмәкләре һәм колфак Огидел ансамбленә йөрүчеләр өчен миллилек беренче урында. Диләрә Госманова бу коллективта 10 ел шөгыльләнә. Бу коллективта үстем, бик горурланам. Миңа бик монда ошый. Мин бәхетле кеше. Коллектив бик әйбәт безнең. 10 ел элек Огидел ансамбленә дәүләт статусы бирәләр. Коллектив 1966 елда оешкан. Бу беренче концертлар вакытында төшерелгән фотосурәтләр. Тумышым белән Актаныш районы Зөбәйер авылы кызы буларак беренче иҗат юллары менә шушы Актаныш сәхнәсендә башланып китте дисәм дә ялгыш булмас. Коллективта 30 сәләтле биюче һәм җырчы бар. Огидел ансамбленә йөрүчеләрнең иң олысына 47, иң яшенә 19 яшь. Бездә шын милләт переварлар бар. Бездә бөтен балаларда үзләренең татар милләтенә булган мәхәббәтләрен яшермичә шуларны матур итеп сәхнәдә күрсәтә беләләр. Менә минем иң нык зур өстенлегем шул. Без инде үзебезнең беренче президентыбыз Минтимер Шарип улы Шәймиевның туган җирендә, туган ягында туыбыз, шушы җирдә яшәүбез һәм шушы җирдә иҗат итүебез белән шын горурлык хисе белән яшибез. Ансамбльне юбилее белән республика җитәкчелеге исеменнән премьер-министр орынбасары Васил Шайхразиев котлады. Беренче президентыбызның туган янына киләм. Икенче караганда монда килгәндә иң беренче булып рекламный щит янында Әлфия апа белән исәнләшеп, аның туган якларында йөрим. Мин сезнең бәхетле булып, бердәм булып, эшчән булып, менә шу туган җирләрдә горурланып яшәүегезне күреп, кайтып үземнең хезмәттәшләремә сөйлим. Ансамбль әгъзалары һәм тамашачылар өчен көтелмәгән бүләк Васил Шайхразиевның җырлавы булды. Ул Әлфия Авзалова репертуарыннан Сагыну җырын башкара. Быел юбилей программасы белән иҗат төркеме Казахстанга һәм Россия шәһәрләре Архангельск, Ижевск, Уфага барачак. Республика районнары буйлап та гастрольгә чыгачаклар. Йомгаклау концерты Казан филармониясендә ел ахырында була. Актаныштан Гөлнара Миннеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шундый яңалыклар, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыйк. Михайловская усадьба. Ул җылы күрешүләр һәм күркәм вакыйгалар урыны. Хыялында йөрткән чараны безнең белән бергә үткәр. Я вижу знаки. Они повсюду. Это знак. Путь
свой найдешь или все потеряешь. И это знак. Мудрость озарит тебя или отвернется навсегда. Это знак не больше 60. Однозначно. У дорожных знаков нет двойных смыслов. Даже небольшое превышение ставит безопасность под угрозу. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Требуются сборщики окон для работы в Менделеевске. Зарплата от 60 до 120 тысяч рублей и выше. Телефон 965 618 10 86. Новогодний корпоратив – пожалуй, идеальный повод собраться с коллегами в одном из великолепных залов Казанской ривьеры. Здесь есть все, что нужно, чтобы сделать ваш праздник незабываемым. Забронируйте лучшую дату уже сейчас. 218-00-50. Татарстанда 10 ел сайын уздырыла торган Ачык Республика телевизион эшләүче яшьләрнең «Наше время безнең заман» иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. Габделфәт Сафин юбилей концертлары 29 октябрь Әлмәт, 18 ноябрь Уфа, 28 Түбән Кама, 7 декабрь Казан Пирамида, 5 гыйнвар Уфа, 7 Стәрлетама, 9-10 февраль Чаллы, 23 февраль Мәскәү, 5 март Казан Пирамида. Габделфәт Сафин. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. В магазинах «Улыбка радуги» только 7 сентября скидка 40% на средства для стирки. Только по карте покупателя. Твои покупки выгоднее с картой «Улыбка радуги». Бар дөньяны кылычлаучы вакыйга кабаттан Казанда 18-нче Казан мөселман киносы фестивале 7-11 сентябрь Республика Сәүдә үзәге Синема 5 кинотеатры. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Татарстанда һава торышына циклон һәм һава шартлары йогытны ясый башлый. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш чыгыш бөгелмә баулы азнакайда болытлы. Урыны белән яңгыр булырга мөмкин, уртача 13 градуска кадәр. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада яңгырлар көтелә 14 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗи, Менделеевскида шулай ук яңгырлы, уртача 14 градус. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава 12 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава 13 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта яңгыр явачак, уртача 14 градус җылы. Якын көннәрдә салкын һәм яңгырлы булачак дип фаразлана. Урыны белән кырау төшергә мөмкин. Доктор Ост федераль шәһәренең медицина үзәге сезгә операциясез һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 14 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Яхшы протест читтә торсын. Доктор Ост медицина үзәгенә нигез салучы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы хирургиялар аша дәвалануны киңәш итмибез. Авыртуны бетереп, какшаган буынны артрозны соңгы стадиясендә некроз вакытында да торгызырга мөмкин. Операция һәм протез урынына бары тик бер укол. Хәзер үк доктор Ост медицина үзәгенә ярты бәясенә кабул итүгә языл. Башкалабыз Казанда болытлы һава, урыны белән яңгырлар көтелә, уртача 14 градус. Җилкен батыштан. Атмосфера басымы төрекемеш баганасының 752 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 69%. Җирнең магнит кырытыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау-сәламәт булыгыз.